Yarışlarga Россиянын 44 регионунан 500ден артык спортчу келген иде. Татарстан жыйылма командасы составында спорт мектебинин 9 окуучусу катнашты. Biz endi boshlagan bu sezonni Yoshlar shaharida Tatariston birinchiligida umurtag'ini jasadik. Ondan sonra endi biz dekabr oyida federal okrugida qatnashdik. Tuban Novgorod shaharida ham endi mana bizning so'nggi yarışimiz Rossiya birinchiligi bo'ldi. Ul endi Oryol shaharida o'tdi. 55 килограмм ауырлык категориясында беренче урынны Илхам Бариев алды. 17 яшендә Илхам спорт мастер нормативын икенче мәртәбә үтәде һәм Россия җыелма командасы составына керде. Мен кол көрәше белән 7 класстан шөгыльләнә башладым. Уже инде хәзергә 5 ел китте шөгыльләнүемне. Мен уже 2-кратный чемпион России, призер мира һәм призер Европы булдым. Раян Хайруллин Ларис Бариев кул астында икенче елын шөгыльләнә. 55 килограмм ауырлык категориясында Раян 2 кулда да 3нче урынны алды. Birinchi yarışım oldum inşallah. Ben arm sportunu yarattam. Hürmetliyim. Bu kurash endi yangidir. 90 yillarda gana popülerlashib ketgan. Yangidir bo'lganiga qaramasdan endi big ko'p illarda ol popüler. Bugungi kunda Tatariston birinchiligi o'ta, federal okrug birinchiligi o'ta, Rossiya birinchiligi, shulay Yevropa ham dunyo birinchiliklari o'ta bu tur bo'yicha. Ноил Харисов 60 килограмм ауырлык категориясында 3нче урынны яулады. Ноил кул көрәшенә иптәшенә ярып килгән булган. Хоккейчы егетебез спортның ике төрендә дә үзен сынатмый. Кызлар арасында 50 килограмм ауырлык категориясында Элина Бариева 4нче урында калды һәм спорт мастерлыгына кандидат нормативын үтәде. Мен кул көрәше белән инде 2 ел шөгыльләнәм. Менә 3нче була. Булай кул көрәшенә прям үзенә йөрер дип килмәгән идем, просто попробовать дип кенә килгән идем. И менә шулай итеп затянулась. Ну пока менә Россияны ала алмадым әле. Россияны алырга, потом Европа, мир. Татарстан Республикасы җыелма командасы гомум команда зачетында Алани командасына бирешеп икенче урынны яулады. Спортчыларыбыз атнаның 5 көнендә тренировкаларга йөри. Уку белән спортны бергә алып барган кул көрәшчеләре сентябрь аенда Төркиядә үтәчәк дөнья беренчелегенә әзерләнә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.